Көп ашау зыянлы диләр, аз ашау бердә кызык түгел шул. Сәлам достар, ТМ-ТV телеканалында иң тәмле тапшыру тәмле көрәш һәм безнең кунакларыбыз, алар белән таныштырырга кирәктер. Студияга килеп җиттеләр, инде зур түземсезлек белән үзләрен игълан иткәнне көтәләр. Әйдәгез, без джентльмен буларак егеттән түгел, башта шулай. Катнашучыбыздан син каршы килмәсәң, әлбәттә, әйне безнең яшь җырчыбыз Пермь якларыннан Казанга килеп, хәзер монда төпләнеп, монда эшләп, монда иҗат итүче Чулпан Юсупова. Гадәттә алкышлар сәлам Чулпан. Синең көндәшең бүгенгә, ягъни сиңа каршы бүген көрәшәчәк егетебез, әллә кая ераклардан түгел, Биектау җегете. Шулай яшь җырчы дисәк буламы инде сине? Була инде, була. Кем дип әйтсәң дә риза булырга. Альбомлар чыгарып өлгергән Биектау җегете Илнар Сабирҗанов. Илнар сәлам. Сәлам Илнар. Я, нинди бүләк белән килдегез? Күреп торам инде, әйтмәсәгездә. Нәкъ шулай бүләкләргә килгәндә, ул да булса инде менә шундый альбом. Монда җырлар җыентыгы. Оҗмах кышы безгә. Оҗмах кышы, әлбәттә сезгә. 19 җыр. Барысы да плюслар. Плюслар инде монда. Гадәттә бит бонус куялар, берәр инде аранжировкалар, минусовка бүләккә дип. Юк, монда бонусы ул да булса, менә Иш татар дигән трио ясаган идек без сонда Илсур Мустафин, Артур Хафизов, без бергә Филипп Киркоров дигән. Филипп Киркоров янсы да бар бәлки. Вот, анысы бергә җырлаган җырлар триодан. Зур рәхмәт безгә. Мен дә шулай көтеп, яңа диск, әле бер кемгә дә юк. Бу диск беренче тапкыр сезгә. Әле кичә генә чыктым әле. Кичә генә түгел, әле кешегә чыгармаган, сатуда да юк. Иң беренче сезгә тапшырасым. Яңа икенче альбомым инде бу минем. Икенче альбом, монда минем 21 җыр. Синеке 19-да. Сиңа инде булган иде. 21 җыр күреп торабыз. Иң матур җырлар. Кирәкми сүзләр дигән исем альбомның. Хәтта шундый клип та бар икәнен без беләбез. Дөрес бит? Дөрес. Рәхмәт әлеге бүләкләрегез өчен. Бездән бүләкләр бераз гына соңрак. Ул бүләкләрне алыр өчен тырышырга кирәк булачак. Бүгенге тәмле көрәшебездә, инде без, кадерле дуслар, тәмле көрәшне башлыйбыз киләсе минутларда. Безнең кунакларыбыздан кызыклы рецептларны көтегез. Инде тапшырыбызның башында әлеге тапшыруның көрәшнең шартлары белән таныштырырга кирәк. Бирелгән аерым бер вакыт эчендә сезгә әлеге ризыклардан ниндидер тәмле ризыклар ясап бирергә кирәк. Ясап дип әйтәк инде пешереп, ясап, турап, кыздырып, анда ансын үзегез карарсыз ничек икәнен күреп тора безнең өстәлнең түрендә күркә ите бүген. Бу бик сирәк күренеш дип әйтик, бик бәхетле кешеләргә генә күркә ителәгә. Чөнки ул диетик, чөнки ул тиз әзерләнә. Күркә инде ите дәшә. Тавык. Күркә белән тавыкны бутама. Аңлашылдымы да бөтен нәрсә? Сиңа тагын плюс 2 балл, инде 4 булды. Күркә ите Кытай кәбестәсе, бәрәңге, бездә Татарстанда үсә торган ананас, сыр һәм кишер. Кызылбурыч та, помидор да, суган да күрәм әле мин. Я кайсыгыз башта кем нәрсә әзерли бүген? Джентльмен буларак бирәбез әйе. Шулай ярый. Мин инде бүген пешерәсем килә минем күркә ите белән яшелчәләр. Ул бик тәмле. Аның исеме Рагу дип аталат. Рагу микән инде аның исеме юк. Исемләп чыгарга кирәк. Уйлап тапкан бер ризык инде ул бик тәмле генә. Инде салатка килгәндә, салат мин бик яратам, фрукты кушылган салатлар. Шуңа күрә мин ананас кушам, күркә ите һәм сыр. Әзгенә сарымсак кушып, шуны майонез белән Ул салатның исеме нинди? Менә дигән салат. Менә дигән салат. Исеме менә дигән салат. Күркәгә дә бер инде ризыкка бер исем уйлап чыгарга кирәк. Мәсәлән, Еракта Барда дигән шундый. Менә булсын, Еракта Барда. Барда күркәсе. Барда күркәсе. Булсын. Бездә бик күркә карамыйлар, шуңа күрә. Бездә күркә карап. Юкмы Бардада? Әнә яңа бизнес ачып җибәргә була инде. Бардага күркәләр илтә башлыйсың. Без нәрсәдән? Син нәрсә пешерәсең? Без монда нәрсәгә пешерәбез? Күркә итеп пешерәбез? Аны кыздырабыз, тәмле итеп. Татар халкына нәрсә инде? Бәрәңге белән әлбәттә. Бәрәңге. Кыздырачаксың. Обязательно. Булды. Салат? Салатка килгәндә инде менә монда нәрсәләр күрәм, шулар белән матур итеп. Нәрсә күрәм, шуны күрәм дигән. Юк инде, алай түгел инде әлбәттә. Матур итеп, тәмле итеп, ансын әзерләйбез. Ул да булса, менә кәбестәләр белән, перецлар белән, бурычлар белән һәм башкалар белән. Сөйсе килгән иде. Сез эшне башласагыз буладыр дип уйлыйм. Әлбәттә. Бисмилла әйтеп эшне тотынгыз сез. Аллага тапшырып, сөйләп кенә эш бармаганын беләсез дә. Нәкъ шулай. Сили эшләргә кирәк, эшләргә кирәк бүген.
Ең бірінші шығам. Сізге әлбәттә инде біз сылар қыздырасыз деп еттіңіз, бітті ме? Қыздырабыз. Малап пішіресіз. Керек болашақ біздің тапшырыбызның генераль спонсоры болған Көкмара металл заводсы заводы Ашық акционерлер жамғайтынан ескерткіш табалар. Мен оларын сізге қазір қайтта көрсете аламын. Міне айда. Мұндай табаларда Ага. сенеке. Мына Инде ғана айырмас үшін сеңа да шундай ук таба береміз біз. Ярый, Көресің, мұнда Көкмара деп жазылған, бұл ушылай бұларға тиеш. Көкмара Саудия маркасы уақыт белән сыналган завод сабап, Германия технологиясы буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча завод сабаны сез интернет кибет аша да ала аласыз. Һәм игътибар итегез, кабатлап Көкмара маркалы таба алганда кастрюль буламы ул, таба буламы, аның астында менә шундый уелган фирменный логотип булырга тиеш. Көкмара. Бик зур рәхмәт безнең тапшырыбызның генераль спонсорына. Мин күреп торам, син пычак тота беләсең. Пышақ тота білеміз. Үзеңнең сөйләү шәйендә бик Сөйләбез. Әйе. ризыклар пешергәнең юк. Пешергә яратмый. Мин бәрәңге кыздыра беләм, тәмле итеп. Әйбәт. Аның янына шунда әзрәк колбасасын, күкәен, самый Кыздырган бәрәңгегә һәрвакыт. Әйе. Инде әлбәттә аларын бергә Катлаулы ризыклар синең Катлаулы ризыклардан мин әзрәк читләшәм. Әйе, минем дөресен әйткәндә үзең үземнән пешерә аласың. Синең хатының бар. әйе тормыш иптәшем, ул һәр вакытта да әзерләп бөтен эшен эшләп бетереп калдыра миңа. Иң тәмле ризыкларны ул нинди генә. Мин эштә булганда интернетны ачам да, аха, менә шуны телим, менә моны телим дип җибәрәм генә. Запрос җибәрәм. Кич белән кайтуга инде пешкән тәмле. Интернетта пешкән менә шул ризык. Нәкъ шулай. Карап торышка да матур. Булай. Танып та карый икән, әле бер. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Әйе. Бигрәк Нәкъ шулай. кыланмыйбыз икән дигән фикергә килде мин Илнар белән сөйләшкән. Син Алла Султан. сакласын мәйтәм ярый миңа. Әйе, шулай иттереп, ә? Рәхмәт дип Менә беләсең. рәхмәт яме. Һәм менә онытма, менә бу песто соусы да булырга тиеш, һәм ул ризыкны пешерергә куйгач 43-нче минутында сал, яме дип. Синең бу яктан. Ул яктан минем Аллага шөкер тормыш иптәшем нәрсә пешерә шуны ашый. Сыраматык дигән ризыкларны. Пешерергә бик яратам, ләкин бу арада бик теге пешерә алмыйм, чөнки мин кичкенә бала. Күбрәк әни пешерә инде безгә хәзер. Әни ризыкларны тәмле итеп пешерә. 3 айлык кына бала булгач, мен күбрәк бала. Әле син яшь әни дә менә. Әйе. Кая соң ул бала? Кая күрмим мин аны? Кая калдырдың син? Әни белән, Әни белән. әни белән һәр вакытта әни белән без концертларга да йөри башладык. Артист тормышы шулай инде ул балачык. Ничек кенә үсеп җитәр икән ул да шундый. Бала дип. Әйе, бала ничек. Үсә инде ул, элеккә грәшеп үскәннәр бит әле. Әйе, улар ничек кенә Алысы үсә. кешесен караган кеше тагы да кешесен Кешенеке тагы да тизрәк үсә ди ул. Әйтмәсәң дә, күз ачып йомганчы. Үзеңне иң яраткан, мәсәлән, ризыгың пешерергә яраткан ризык. Син бик оста киеп чыгардың, фирменный. Минем тавык ите белән ананас бик. Син бүген сөйләсең ул салат инде ул. Салат түгел, менә шундый чигләтен икенче. Соң әйдә безгә бүген шул ананас белән. Юк инде, икенче килгәндә салат. Ага. Әле икенчедә чакырырсыз дип. Шакырмыша. Яхшы, карарбыз бүген пешерүегезгә карап, яме. Әгәр дә бик тәмле пешереп, чынлап та мин телемне йотсам бүген, бүген дегустатор ролендә мин үзем булачакмын. Алла бирсә. Бәлки икенчесендә инде озак көттермичә чакырырбыз икенче тапшыруга. Безнең эшебез дәвам итә, сезнең итләр туралы бетте. Бик тиз торган сүзе. Хәзер син нәрсә эшләячәксең? Мин хәзер суган белән кишәргә тотынам. Суган белән кеше, моны читкә тып куй да, әйдә эшеңне башла. Каймасын алып куябыз. Миндә Шулпан. таба чыгарам да. Әйе. Май салат. Шушы итне кыздырып Кыздырамы? салыйм. Әйе. Яхшы, сез инде эшегезне башлагыз, мин үз эшемне дәвам итермен. Эшебез сезгә безнең ашсы бүлмәсе, безнең Бик матур. Бик матур. Сез бик бәхетле катнашучылар беләсезме? Ишин дигәндә, әле менә бу безнең яңа сезонда, яңа кухнябыз, әле ул инде үзгәрде, тагы да матурланды. Һәм инде безнең ашсы бүлмәсен матурлауда зур өлеш керттеләр. Индиго компаниясе, аларга чиксез рәхмәтебезне белгертәбез. Карагыз, менә бу матур рәсемнәр. Сездә барлык карасагыз була. Матур эшләнмәләр күрәсезме? Килгәннән бери карап торам. Әйе, үзегезнең игезә дә булдыра аласыз. Күзләрдән яшьләр агыза суган тураган саен дип. Менә шулай. Индиго компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар, элмә такталар, фасадлар, менә шундый матур эшләнмәләр барысы да аларда. Мөрәҗәгать итегез, без үз чиратыбызда аларга тагын бер кат үзебезнең рәхмәтләребезне белгертәбез. Индиго компаниясе зур рәхмәт. Рәхмәт. Матур ашсы бүлмәсе өчен. Без инде аз гына таныша башларбыз сезнең бераз биография белән дә, үзегез турында.
ресемсін тапшыруға келген. Юк, Юк, бірінші тапқыр, шуңа күрә қаушата. Әйдер жөндірмен бұларақ, енді алайса біз қабаттан. Сен аласың ма? Һәр вакыт шулай инде. Сен біз міне Пермь яқларынан дейбіз біз. Пермь яқларында. Барда да. Туып өскенсің. Ғаиләдә 2 қыз дегенін де білеміз біз. Әти ғұмыр бойы ауыл қожалығында қызмет қойған. Шулай. Әни бик қызыклы сенің әнең айтып болса әле? Әни менде минем 23 ел элек Казанда филармония концертлар залында филармонияда эшләгән һәм Лапа Тимергалиевалар белән Илһам абый Шакировлар белән бер группада йөргән, мәхәббәтен тапкан. Шунда. Юк инде, авылдан әти концерт карарга килгән. Әни минем шулай Пермь ягыннан. Әти дә шундан. Әти дә шундан, икесе бер авылдан. Очрашканнар Казандамы? Казанда да очрашкан, инде Казанда концертта, менә әни концертта чыгыш ясаганда инде әти гашыйк булган. Әни мәхәм алып кайтып та киткән. Ничә монда Казанда торга? Әйдә киттек туган үскән якларга диш. Шулай. Һәм шуннан бирле мотор гаилә булып, инде алар 2 кызды үткәргән. 2 кыз, минем сеңлкәшем, ул театр училищесында. Театр училищесында белем ала, инде 3-нче курста укый. Син үзең музыка факультетын тәмамладың Казанда. Казанда Айдар Казарахманов классында. Вокал бүлеген. Вокал бүлеген. Хәзер үзем театр училищесында белем бирәм, вокал укытучысы булып эшли башладым. Менә быел гына әле 1-нче ел. Котлыйбыз алайса. Рәхмәт бик зур. Беренче эш урыны инде ул гел. Күңелле истә кала торган мотор хатирәләр бирә, аңлашылды бераз гына. Һәм алайса җырлау, җырга мәхәббәт синең әниннән күчкән булып чыга. Әнидән күчкән. Әни балачактан җырлатып, җырлап синге. Әтием дә минем бик музыкаль кеше, моңлы кеше, ул баянда да уйный, ул синтезаторда, фортепианда да уйный шунда. Үзлектән, үзе җырлый да бик матур тавышы. Шуңа күрә дә ул әнине алгандыр. Шиттәшитеп дип тә уйлый. Ярар. Монсы аңлашылды безгә. Мин әлегә китеп торам, үзем караем, кызып китмәсен, май кирәк булса истә. Ярый. Илнар Хәбирҗанов. Таңлыйбыз. Син нәрсә сөйләрсең үзеңнән география турында? Мин инде әти-әниләр хакында. Әти-әниләр хакында. Әтием инде минем шул сәнгатькә бәйле кеше. Гомер буе шул сәнгатькә бәйле. Турыдан-туры бәйле. Ник дисәң, ул инде Биектау районында 15 елдан артык шул мәдәниятны җитәкләгән кеше. Менә инде мине кичкә Табый турында сүз бар. Йөрилә табый турында. Шулай. Инде мине ул 3 яшьтән җырларга өйрәтеп, үзем төрле конкурсларда ул элек була. Әйдә булган нәрсә әтигенә монда шул монда бар. Менә бөтен кеше шулай дип әйтәдер. Ничек әйтмисең инде шулай дип әйме? Нәрсә дип әйтә? Син нәрсә дисең бу? Нәрсә дип Безгә шул дип әйтүләренә. Әйтеп, бик шатланам, Аллага шөкер шундый әтием бар дип әйтәм. Һәр вакытта да шулай дип әйт. Без май салыйк май. Салып диде. Май салыйк. Син майсыз кыстырасыңдыр бәлки миеңгә. Юк, майсыз кыздырмыйм, майны зәлләмим ансы. Кирәк, бик май ашаган кешегә ашамаганда син үзе. Мин бит әйтәм, мине хатын ашатады. Ашата үзеңсә. Гертеге суган сабагы белән генә. Юк, сабаклар белән түгел, без ит ашарга жаратабыз. Ит ашаган кеше таза булмый ул. Шунмы? Шунда. Мин әле бераз бәхәсләшкән синең бу. Шулаймы? Нинди итне карап? Итнең ниндине карап дигәндәй. Күбрәк нинди? Без үзебез соңгы вакытларда мал асрыйбыз, сарыклар бик күп. Шул сарык итен, ул шашлыкларны. Менә шашлыклар ашаган кеше шундый буламы инде әйтегез сез миңа, ашаганмы? Бер ашамаган. Бу шашлык сиягенгә кимерә торган диген. Шулайдыр. Нәрсә калганны диме? Итне башларга кисеп бирәләр. Аннан соң инде сиягә. минем Кирәк балачактан әти сине инде менә 3 яшьтән дип әйттек, без башка тема кирип киттек. Син гаиләдә ничә кеше? Гаиләдә без 2 бала, ул да булса мин үзем улы, шуннан минем сеңлем бар, Зилә исемле. Ул инде шулай ук сәнгатькә бәйле Юк, хәзер эшләми, хәзергә укый. Ул укый чит телләр. Иран факультетында. Чит телләр өйрәнү факультеты. Кара, мин кавышыйм синең белән сөйләшкәндә. Син бер дә кавышкан җитә яшамаган бит үзе. Юк, мин бит теге ашага идә үзем кыздырсам сөйләшмим. Шуңа күрә кыз гына сөйләшеп йөри дә минем. Җанда әти качып пешейдер. Ул да булса теге хатын эшләү вакытта өлгерми бездә. Ашарга пешерергә өлгерми. Синең фирменный ризык. Минем фирменный ризык ул да булса кыздырылган бәрәңге.
Әйе. Ну, Аляна Штебеге шебетін. Ана инде. Бұл сендегіне бұл бітін кіші ашылы. Шулайдыр инде, шулайдыр. Тиз пішер, тәмле була. Әлі бәрәңгені де әршерге елінсәр, ейсін макароны бар. Макарон. Бірінші пішіргені бар макарон? Сосиска белән. Нәрсе табасың. Нәрсе табасың шулай. Сосиска ма анда сыр мы, башқасы ма, қалбаса ма? Ага, теге папа может деп мысқыл айтайын менә кыз. Моның кадәр кисеп куям да мен зур итеп. Папа может деп. Шуңа күрә рекламадан күргәндә. Әти папа может ясап бирәле миңа дип. Мен әлемде рекламадан шуңа аптырап қойғанмын. Шулаймы? Әлі қара вақыт жоқ сонда дерсің. Биографиядан енді сіздің бірінші сәхнеге шығуыңыз, зур сәхнеге шығу қашан болды міне профессионал сәхнеге деп айтайық. Профессионал сәхнәгә иң беренче ул шул Алмашылды район, анда конкурслар. Ансы конкурслар белән шулай ук инде. Иң беренче пирамидага чыгып җырлау минем өчен ул зур сәхнә шикелле булды инде. Ул кашан болды? Ул булды 2000-дә ничәнче еллар дип әйтим икән, 2003 елларда. Ул вакытта шул конкурсларда катнашканда менә шунда чыгып җырладым. Аннан соң инде чакыра Син йолдызлыкта катнашкансың. Йолдызлыкларда иң беренче башлап җибәрүчеләр без идек инде аларның. Иң беренче еллардан bir 5 yıl kim degende katnaşıp şunda türlü orunlar alıp tırışıp degende şundan sonra indi okura girip gittik. Salayım mı indi? Salamı dedik işlerinde. Böyle şunda. Koңылыраак булар соған белән. Koңылыраак мин мәсәлән кыздырыр өчен бу кишерне бик идән чыгармас идем. Шулаймы? Турап кына пешерер. Менә минем шулай пешерәсем килде. Яра, монда бит синең рецепт. Симпл гата ТРФК. Мин ярдәм итәм инде бер. Әзрәк инде. Менә синеке белән шулай турап кына. Вак турагансың молодец, улабы. Шулпан синең. Алдандың Булат. Бул да чоркадан чыга булган. Шулай менә. Зуррактан чыгарылганда. Зуррагынан чыгаргансың менә. Минем сәхнәгә чыгуым беренче тапкыр мин 4 яшь вакытында, 4 яшьлек вакытында Пермьдән килеп Казанда Сандугач кирле күңелгә дигән конкурска катнаштым. 4 яшьтә ул инде. 4 яшьтә. Мин бу сәхнәдә 3 яшьтә инде. Менә бик кызык хәл, минем әтием Сабантуйлар алып бара колхоз рәисе буларак. Әнием җырлый сәхнәдә. Һәм мин инде әтидән килеп микрофон сораганмын, әти бирмәгән. Шуннан соң мин әтинең тиге әти ничектер үпкәләгәнмен инде, аннан килеп микрофонны ничектер тартып алганмын. Әти сизми дә калган һәм җырлый башлаганмын. Шул вакытта әнигә кушылып. Һәм шуннан инде әтиләр күреп алганнар да минем ул вакытта миңа 3 яшьләп кенә булган әле. Шуннан соң инде хәзер мин сәхнәдә һәрвакыт иң беренче зур сәхнәгә чыгуым мин Татар моңда дип уйлыйм. Ул 15 яшь иде миңа ул вакытта. Әзрәк кызсын әле бу. Сиңне арттырыймы кирәк булса иде. Мин белмим ни дәрәҗәдә кирәк. Монда инде мин хәйләргә өйрәтә дә алмыйм шулай. Әйе. Үзем курка башладым монда ярдәм итәргә. Николай дишән. Син үзең беләсең, менә шулай кирәк булса, булай кирәк дип. Шулай. Бана дирек кысык әле. Шөткәгән. Баш өсте. Баш өсте, рәхмәт. Үзләргә суганнар кирде. Һәм хәзерге көндә Шулпанның инде менә икенче альбомы, дөнья күргән бар бер клибы. Бер түгел, минем Кырказы дигән җырыма клип бар һәм Бергеләмсин дигән җырыма клип бар һәм инде менә Шау инде. Көчле элгәргә. Йөкле вакытта төшергән кирәкми сүзләр дигән җыр. Йөкле вакытта шундый бер момент булды минем. Мин клип төшерәсем килә. Әйдәгез клип төшерәбез. Сиңа каршы килә алмадылар. Килә алмады. Килеп карасындар. Анда син читтә генә җырлап торасың, син анда төп персонаж түгел, шулай. Әйе, шулай. Төп персонаж минем клибымда сеңелкәшем. Менә шуны әйтәсе килгән бик охшаш. Мин әле башта карап алган итеп клипта шулыкмы икән, шул кеше микән дип. Бик охшаш концерт. Безнең алдагы матур сүзләребезне центр мебели кибете турында әйтәсебез килә. Әлеге менә дигән шәп, яхшы кухня белән безне центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта. Центр мебели кибетенә шиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Инде рәхмәт сүзләрен biz әйтербез сезгә тапшыру ахырында, тапшыруның уртасына җиттек. Я нинди эш калды хәзер? Нинди рәк стадияда сезнең эшегез? Сез икегезнең дә беләсезме бу диләр? Син прямо диджей. Әйе. Охшаган. Монда да суган кишер, монда да кишер суган. Һәм сарымсак. Һәм сарымсак. Мин дә сарымсак. Нәрсә эшлибез алдагы адымнар нинди? Алда менә бәрәңге тырышам әле, бәрәңге турыйм бик каты. Так. Әйе. Мин менә итне кыздырырга
Температурасын алтын ашасын келмейме? Ашырга ярый әзрәк. Һәм инде менә Һәм помидор. монда татлы борыш белән помидорны җибәр. Достар, әлеге ризыклар пешеп чыгармы бүгін, юкмы, тызлы булырмы, юкмы, барысын да белербез берничә минуттан. Ягъни көрәшебезне дәвам итербез берникадәр рекламадан соң. Достар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Элнар Сабирҗанов һәм Чулпан Юсупова. Инде аларның эшләре пеште диярлек, дөресрәк эшләре бара. Эшләре кызганнан кыза менә монда безнең күркәйте. Чулпан күркәйтенә өстәде помидор, һәм үзенә күрә монда сусыл килеп чыкты шулай бит. Әйе. Һәм берничә әлеш күркәне алды да әле ул. Нигәдер? Мин аңламадым нигә икәнен. Салатка алып калдым менә булат, чөнки Безнең салат күркә итеннән була. яшь күркә итеннән әзгенә Салат ашып мәләйин. торар. Әйе, менә. Күркә итен алып калдым, чөнки салатка күркә ит кирәк булачак. Булай идеаль вариант булса аңа Айрым аерым пешерә пешерә кирәк. Әйе, Biz инде. ayırım pişirip durmadık indi bu. Sizin vaqtınız bolsa, jayıгыз bolsa ayırım pişiririz de. Tege tavuk tuşkasını ayırım pişirer bir saat başına Шулай. Kurka tuşkasını pişirer. Ya sen Мин нишесен Элнар? әзер, мин әзер хәзер менә. Кукмары табасын куеп. Әйе, дөрес әйтәсең. Дөрес әйтәмме? Ансы ничек анда безнең Андай хәлләр? да пешерә. Әйбәт. Монда әз генә томалап pişirәбез без инде. Әзерек томалап. Әйтен анда тәмләткечләр салдык, борычлар да китте, зиралар да китте. Менә хәзер бәрәңгесен кыздырып Бәрәң җибәрәбез. кыздырасың, әгәр дә инде кушсак, шулай бит. Кушылмаган менә әле. Мин сезгә берникадәр имтихан әзерләп куйдым, берничә сорау. Безнең тапшыру кысаларында. Кем белә, бәлкем тапшыру ахырында менә ризыкларысын кап карап, мин сезгә тигезлек билгесе куярмын, кемнедер бит җиңәдергә кирәк. Шуңа хәзер сорауларга җавап бирәсез. Беренче сораулар ул булыр татар халык мәкаләләре. Аларга сез аерым-аерым җавап бирсәгез дә була. Башлык джентльменнан шулай бит. Шулай. Бер башлап Гел карыйк. кыз кешедән башларга. Әйе, әйтәгез. Әйтә була ялайса. Сиңа сорау татар халык мәкале. Аха. Бер тары ярмасыннан бытка Тәрле булмайды. Бытка тәмле булмый дисәң. Я. Ярар, кызык вариант, андый вариант алган икән. Бер тары ярмасыннан бытка үсми мәсәлән, диме? Пешми. Пешми ансында сирәк иде. Бер тары ярмасыннан бытка пешми. Шуңа күпме тары ярмасы кирәк? Күпме? Күпме Ким кирәк? капшыган барысын бер тапкыр? 100 грамм кирәк инде. 100 грамм. 100 грамм тары ярмасы аласы да килеп чыга бытка. Бик мөмкин. Мөмкин. Стакан. Инде бер стаканга саласың да. Күпме кеше ашатман карап. Бер капшыган бармы чынлап? Бутка Бытка яратасың? бутка яратмыйм. Яратмыйсың? Ит яратам. Бутка яратам. Ой, авыр икән. Сине тормыш иптәшең, а? Иртән ит, көндезгә. Юк инде иртән ашамыйлар инде. Иртән белән торып, тәмләп кенә печенюшкалар белән, матур итеп тәмле чәй эчәсең. Ну, бутерброд ясап куйсалар, бутербродны ашыйсың. Бытка түгел инде. Юк, бутка. Манны да ашамадыңмы? Манныйны ашатадыр иде, кичкенә вакытта әни ашата. Әти бик ярата манныйны, буткасын. Шуңа күрә Манны ашагыз сез, дуслар, манны. Сине мәкаль тагы да җайлырак. Татар халык мәкале. Беренче кыймак. Нишле? Беренче кыймак нинди була? Бигрәк Беренче тә кыймак. Менә Русча әйткәндә комом. Әйе, тиерле була. Тигерле, әйе, бу без инде теге Пермь ягыннан булгач, әдәби татар телендә бик Сөйләшмәдек дигән бик. сөйләшмәдек, әйе, безнең үзенчәлекле тел бигрәк. Нинди сүз бар менә? Татар бездә булмаган нинди сүзләр сездә бар? Мәсәлән, башкорттан да алган Дигән сүзләр сүзләр бар. Мәсәлән, мүгеш. Мөгеш? Мүгеш. Син мөгеш нәрсә икән беләсеңме? Нәрсәне? Мүгеш. Мөгезнең нәрсә икәнен белә. Юк, Мүгеш. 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 Ш хәрефе белән. Мүгеш Ул белмәйм. була пушмак, мәсәлән. Пышмак? Мөгешкә бастырып куям. Пушмак. Мүгешкә Әйе, бастырсам. мүгешкә, әйе. Бу өстәлем Бездә мүгеш. миңа дип сөйләшмиләр. Мия дип Мия? сөйләшмиләр. Әйе. Ансы башкорттан инде. Әйе. Һәм инде безнең- бездә кый татарлар диләр безне. Чөнки бездә һәр Мия кый дигәннән кисәкчәсен кыстыралар. Мәсәлән, бардым кый, Бардым килдем кай, кый. килдем кай. Әйе, биедем җырладым кый. Мия дигәннән әле безнең бит инде теге Өлә Казаклар авылы. Казаклар авылы мондарак, әлесе астырак. Анда бер шундый теге әйтем түгел инде ул. Анда икенчерәк Сездә дә бар инде, анда бит кадәр. Мия дип сөйләшәләр. Мияне теге миңаны Мия. Белмим инде ул теге сөйләмнән кирип калгандырмы, нәрсәдән кирип калгандыр. Ну, теге дип язган инде ни? Әче катыклар дип әйтәләр әле анысында. Әйе. Әйе. Ч хәрефен чакылдатып сөйләшеп. Каян килгән ул анда сезгә? Ч хәрефеме? Әйе. Кем белгән инде? Каяндыр килгән инде. Ну, әче катык теге шул сату эше булганда электән шуннан калгандыр инде ансы. Яши катыклар кайнар сәлам. Сәлам.
Ярар, мында әлегә исәп 1-1. Хәзер мин сезгә сорау бирә башлыйм. Аш су өлкәсенә кагылышлы. Сез инде шалт тиз генә җавап бирергә тырышыгыз, яме? Сөйләштеңме? Карарбыз. Әзерме? Әзер. Әзер булсагыз, әйдәгез киттек. Бәрәңге, йомырка, бу инде сорау башландымы? Бәрәңге, йомырка, кыяр һәм квас белән нинди салкын аш әзерләде? Окрошка. Молодец, беренчерәк булды. Әкрүшкә. Беренчерәк булды. Шулбан 1-0 исәп әлегә. Иттек икенче сорау. Борынгы Римнан килгән салат исеме? Цезарь. Молодец. 1-1. Алдагы сорау. Ризотто ул нәрсә? Ризотто, ризотто. Макарон. Макарон. Синең вариант. Спагетти. Спагетти, аңа давай. Италияныкі. Ризотто сыр. Ризотто ул сыр. Мин сезне котлыйм. Молодцы. Исәп 2-2. Берегез дә белмәде. Дөрес түгел. Билмәгәнгә дә Спагетти түгел. бал бирдек инде безгә алайсам. Әйе, юк әле беренчесеннән калган бит. Хәлләрдән калган берәр бал. Ризотто ул диге. Дигедән ясалган ризык. Италия ризыгы. Ризотто. Италия. Анда төрле, анда ит тә булырга мөмкин. Анда диңгез, мәсәлән, балыклар, кошы балык итеннән дә. Ул безнеңчә пулау инде, ләкин аларда пулау дип аталмый. Аларда Ризотто дип аталай. Ризотто үзе турыдан-туры тәрҗемәсе аның кичкенә генә диге дигән аты. Ну, вак диге. Карале, син бит бунда Кия башлады шул. Син бәрәңген атасыңыз инде. Сораулар бирәсең дә миңа. Мин теге уйланып киттем. Yok, исәп 2-2 калды. Дәвам итәбез. Димәк, алдагы сорау тавык һәм дә яшелчә белән бергә әзерләнгән грузин ризыгы Ш хәрефенә. Әстәгъфир. Әйдә. Чача дисәм, асы ризык түгел инде. Ну таныш ай бер инде. Саша, ну, Нәрсә икән соң бу? грузин ризыгы шундый. Дигән ана. Наша яңгыр. Так. Nə qarama яңгыр. Икенче хәреф. Ш. Ну? İkinci hərfi A. Ша. Şöyle bir tek bir çarşı diyeyim. İkincisi X. Хашапури гына беләм. Haşapuri. Haşapuri. Haşapuri, şahapuri bulsa әйбәт булыр юме. Чөнки шыга башана шахапuri. Абылай шахахбили иде ул. Ну миңа бал бирәсең инде булады. Нигә? Почти дөрес бит. Ну, кызык әйттек. Haşapuri өчен булса да бал бирергә була. Әйе. Ярар, без дәвам итик. Сорауларыбыз әле бар. Тагын 2 сорауым калды сезгә. Катык белән суны кушсаң инде шимлек килеп чыга. Катык белән су кушкач. Җәй икән эчәләр инде аны. Рәхәтләнәләр инде аны. Катык белән суны. Бездә бит Татар исеме аны шуны, татар исеме. Шун татар хәрефенә башлана. Шун татар хәрефе ни ди? Әйтәле? Молодец, ну. Дәмик туды калды битенә. Катык мы? Катык. Әйе. Яхаматык шахах биле дә. Эләстә дип атала инде. Әй! Әйрән. Ayran молодец. Ayran. Sizdə ayran mı? Ayran дип әйтәләр. Ясап исмени бер дә ayran. Әйрәнне жасыйлар, әйтәм бит, өйдә безне шуннан башка тормыйлар. Нигә бетмәде бу мине? Бина исемен беләнмени? Катык мен теге сөт ризыгыннан үзем исем китмәгәчтем. Ай, Алла. Айсат тагын бер соңгы сорау. Хакында җиңеш. Тукта әле бал ничек соң? Син ашыкма әле булат. Баллармы? Ну мине икәш битне сез әйтеп җибәрәсез әлбәттә. Ну үзегез. Үзегез карагыз да дигән. Иван Васильевич менә профессия киносын карагыз бармы? Бар, карагым бар. Бар, күптәннән инде. Анда ризыклы сәхнәсен хәтерлисезме? Ашаган. Заморская икра кабачковая дипме? Менә монда икраларны санарга кирәк иде безгә. Беренчесе. Черный, красный. Әйе. Заморская кабачковая. Әбрәк кабачковый түгел шул. Түгел. Yok mu ne? Нинди? Несенексу. Баклажан. Baklajan. Bana bit. Баклажанный шул, баклажанный. Я безнең инде викторина тәмам. Исәп әлегә тигез. 3-3. Бик тигез бара безнең бу катнашучыларыбыз. Һәм әйдәгез иҗат дидегез дә үзегез иҗатка күчик алайсызлар. Әлегә дә баягы клиплар, инде әйткәнебезчә Шупанның 3 клипы бар. Хатагын берне җыйна икән төшерергә. Әйе, Алла бирсә, менә шушы көннәрдә. Нинди җырга? Без Нинди клип? Мин үзем бик тә Әлфия апа Залова иҗатына гашыйк кеше. Мин дә түгел гомумән безнең гаилә.
Һәм инде аның репертуарынан мен бик күп җырлар җырлыйм. Һәм бер җырга, Әлфия апаның бер җырына төшерә булдык клип. Ул да булса Шиңгән чәчәкләр дигән җыр. Рим Хасанов көе. Зат Берсенең сүзләренә язган. Бик матур җыр, дәртле. Шуңа менә Алла бирсә клип төшерәм дип бик тә. Бу җырын искә төшер инде безнең тамашачыларыбызга хәзер. Кушымтасын булса да монда. Яз көннәренә олы ямүсетеп, ак кышлар кайтты, сине китгән яктан, сәламен әреңне, аллар әйтмиләр, миңа ерактан, сәламен әреңне, аллар әйтмиләр, миңа ерактан. Шәп. Афарин. Шәп. Шәп. Менә шушы Яхшы бу. Сюжет әле уйланылганмы? Сюжетны уйлыйбыз, әллә нинди сюжетлар белән инде менә сер булып калсын әле аны. Яра. Хәтта шулар сер булып калсын. Әлфия белән үзең танышмы син конкрет? Конкрет таныш түгел, минем әнием бик таныш, алар белән бик якын аралашканнар. Элек монда эшләгән вакытта, инде мин кичкенә вакытта безгә килгән дә булган. Тик мин инде менә үзем теге таныш түгел. Танышасың киләме? Бик танышасың килә. Соң хыялың чынга ашсын дигән теләктә калыйк без. Милләрдән сорыйк әле, әйдә, синең дә. Ой, кара, шуларны сәрсен, кара. Кем иретте булай иттереп? Мынымы? Мотор төзергә. Моторлыйбыз хәзер, барсы да була Алла берсе. Син главный Әндерәсен әле син безне. Шулай, тырышабыз әле без бunda. Кытай кәбәсәсен мотор дип куйган. Синең шо ишкәнем клип чыга дип бездән. Алла берсе менә җәйнең соңгы көннәрендә генә төшереп өлгердек. Көннәр вакыт мотор булганда өлгердек. Бөтен шул теге татар халкына нәрсә ки сюжетына килгәндә инде сюжеты аның бик Узак уйладыгызмы? Бик озак уйламадык. Ник дисәң, чөнки безнең татар халкында күбесенчә хәзер соңгы вакытта күбәеп китте бит инде ул кызык кеше нәрсә күрә шуны төшерә дигәндәй. Безнең инде шул мин үзем авыл җегете буларак ничек инде ул теге үзе авылындагы фермаларны, кардыларны истәлек кечереп калдырмыйсың. Шуңа күрә шул клипны да менә күңеллерәк итеп ясарга булдык инде. Һәм инде әлбәттә шунда атлар белән кычаклашкан булып, шунда. Синең роль нинди? Син фермерме? Мен фермермен. Юк, фермер дигән фермада эшләүче. Фермада эшләүче инде тракторист шуның өстенә тагын тракторга утырып. Иң профильле кеше инде. Бөтен эшне теге сәнәктә тота белә торган. Андый клиплар хәзер бик артты, бик күбәйделәр алар. Күп андыйлар күбәйә дәресеңә. Әйе дибез. Юк, чынлап андыйлар күп бит инде. Аның белән Сюжет белән башкалардан аерыламы соң анда? Сюжеты белән аерыла. Сюжеты бар хәзер. Икенчелек Менә кызга син гашык торыйм анда шулай. Күңелең юк. мәхәббәтсез булмый инде. Ал Елмай әле дип аталган җырга төшерелгән. Анда әлбәттә шул елмаю турында, мәхәббәт турында. Һәм инде башка менә шундый. Рольләрне башкалар тормыш итәсең. Каян белдең аны? Юк, шуна. Шунлап. Председатель әтиен. Юк, председательләр юк анда. Анда ике кешедән артык кеше юк дөресен әйткәндә. Ул да булса мин, Авыл халкын массовкага чыгармадыгыз. авыл халкын башып җөрмәдек инде алай дип. Истәлеккә анда Галимҗан бабайларны, Ибраһим бабайларны дигән иде. Иң сылу абиләрне урамга чакырып, алар да кирип калырлар кадрга. Шунда йөргән берәр апайны, Икенче юлы төшергәндән сала берсе бөтен әбиләрне җые, бабай. Кстати, менә сюжетка син яңадан теге олларны, бөтен авылны. Менә шул авыл, ләкин инде ул кыш көне булырга тиеш. Ага. Анда әбиләр, бабайлар нәрсә итектән сәнәк тотып булмый, кулда кирәк булачак инде паркырый торган. Сәнәк белән ул вакытта бит инде. Һәм теге син итек кигән итеккә менә элек чырый торган шундый тимер аяклар бар иде. Шундый тимер аякта күлдә җирисен, каткан күлдә. Андый чырный торганнар белән җырып булмады шул. Белмим аны. Син электр шул инде. Юк, андыйлар эләкмәде безгә. Бәхетле булган сезнең балачагыгыз дип әйтик. Юк, безнең дөресен әйткәндә әтинең унтые бар иде. Шуның белән уйныйдык без. Бездә анда авылда не юк бит инде, каток. Унты вратардарда гына буладыр инде. Менә мин вараторда торадыр инде. Ул ышып киләдер, шайбалар. Шәрең бармы? Бар, Аллага шөкер ансы. Барысы да урында. Бик ишеп килмәгән әле ул шайбалар сиңа нишләпте. Менә шул саклану яхшы булган инде. Унтылар киеп, тилагриклар киеп, каплап бөтенесен. Менә клибын сөйләдең, җырны сөйләдең, җырлап та күрсәт инде алайса, шул. Алайсан бер генә гоблет. Елмай.
Yılmayуың әсир итті сыман, бар жер шарын барлық ғаләмні. Сен yılмайсаң жылы жилләр исеп, иркәләрләр сыйпап шәшімні. Әйдәлі yılмай әлі. Сен yılмайсаң миңа бик көңілім, нұрлы қияшын ағылап жылытқандай, шатландыр сен бәғіркәйім мені. Хей! Ра-та-та-там. Әйе, менә шулайрак. Нәрсен бектеге Дүниеге қарап бейілмай деп жарлама менің. Тұрмыш иптәшің жырақта қарап тұра дейсің бі? Әйе. Күнләшәң әлі? Тұтуым, аны нәрсе Жоқ істейді, ма? Аллаға шүкір. Менің тұрмыш иптәшім иеленген андай бірлерге, мен қаман Менікі де иелен. қызларға қарап, жылмайып, бәғіркәйім деп, жаным менім деп жырлап жүргенге көре, шоңа көре, алай бұлай, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Сені салат әзір мәлі? Менің салат әзір, қазір бізей басылымды. Әзір. Концертлар турында да сұрау берейік. Ғымен палмаштырылама әлі ол сіздің концертлар келешекте? Ғымен болашақ ма? Болса да пайда болашақ? 5-ші сезон башланып кетті. Енді міне қазір районларда жүребіз. Пермь районында Оренбург өлкәсінде шығарып зала берсе. Февраль айында. Сенің түркімде кімдер бар? Менің Шолпан жыр театры енді, онда кірі біздің менің сіңілкәшім, ол бэк-вокалистка болып гармонист, баянист, жөлі біздіңді қалай кетесің. Баянист, тур кетерге тырышабыз. Бейушілер. Бейушілер әлбәтті. Оператор енді, звук тауышта отыра енді, менің әтейім өзі отыра. Біздің өзіміздің аппаратурабыз бар. Ортақ бизнес. Ортақ бизнес. Әнейін бала қарайында бұл, мақыда жырлап жүрген тағын кімдер бар? Ғайләлі екен сіздің. Алып барушы енді әлбәтті. Аты да әтейме? Жоқ, анысы таныш бір еш талантты жігіт. Біздің шулай театр училищесінен. Һәм енді февраль айында олай бірса Қозанда филармония концерттар залында 5-ші сезон деп зорғына еттіріп, өткеріп концерт тақимат клипі дейді. Алла бірса. Мен 5-ші тапқыр бұлайын филармонияда алла бірса. Әйінде мұнысы зоррақ юбилейін енді бірінші юбилей. Яқшы ұмыршылар деп қалабыз сеға. Илнар, сені? Менің біздің концертлары әне қатнашамы? Концертлар Сіңілікәш? дәрісіңен әйткенде Қатын? Қатын қатнашпай. Әтті қатнаша, концертларға келгенде бір Өзіңде қойдыр, айрым жерде әшкесіндіктері? Эшлейм. Хаман жырлап қана жүріп, яшап өтіріп болмай, дәрісіңен әйткенде. Өзім түзеу ешмасында эшлейм. Шоңа көре енді концертларға сыңғы уақытта дәрісіңен әйткенде уақытқа жетіп өтмей. Аңа бет шығылленіп, теге қолға тұтып үшлерге керек. Хайр бірсіне еді. Шоңа көре, енді ертеден кешке іште болу сәбәплі, шол ял күнләрінде, мене сәнғатқа яқын кіші боларақ, енді бәрі бір өзімні шында рәхат етіп қысейді. Яқшы. Біздің тәбірекереш қонақларының ризықлары піші бітті дейерлік, турасы туралды. Міне енді бұталған, бұлғатылған. Қазір матур бизеу стадиясы башланды. Сіз көріп тұрасыз барлық ризықларда пішті. Біздің тапшырубызның генераль спонсоры болған Көкмара металл завод заводы ашық акционерлік жамғияты табаларында. Спонсорымызға шексіз рахметлерімізді білгіртеміз. Көкмара сәуде маркасы уақыт білен сыналған завод саба. Германия технологиясы бойынша өзімізде Ресейде жетіштірілер. Әлі Көкмара тағын мәрмәр істеклі инновацион табаларда жетіштірі. Мұнда юғары технологик істілік сіздің табағызның тышығы епәтін бізеп, аны шестартыны жеңілләштірі, һәм сізге тағы да яқшырақ, шәбірек, һәм тәмнірек кулинар шедеврлар ясарға ярдәм итә. Кастрюль табақ һәм шыйыннарны Көкмара коллекциясында табарсыз. Спонсорымызға тағы бір қат зур рәхмәт. Һәм инде бір оңайдан әлеге матур кухня белән безне тәэмин иткән Центр мебель кибете турында да әйтеп узыйк. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә, яхшы бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан. Менә дигән кухня белән безне тәэмин иткән өчен Центр мебель кибетенә зур рәхмәтебезне белгертәбез. Аш-су бүлмәсен безнең бизәп торучы тагын бер эшләнмәләр, алар хакында диясем килә. Әлеге матур менә бу рәсемнәрне, эшләнмәләрне Индиго компаниясы безгә урнаштырды. Индиго компаниясы кухня өчен сыйфатлы, оригиналь, шәп, яхшы, матур, фартуклар һәм элмә такталар. Аш-су бүлмәсенә һәр вакыт керәсегез килеп торсын өчен анда матур эшләнмәләр куегыз. Аның өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Барлык спонсорларыбызга да шексез рәхмәтне белгертәбез дә, тиздән берничә минуттан без дегустацияга да күчәрбез. Берничә минуттан куап карабыз әлеге ризыкларны, ә хәзергә тәмле көрәштә реклама. Ям, дуслар, әзірме бардық ризықларыңыз? Әзір кімік? Елегіз енді қуап барық дегустация асық, һәм бүгін дегустатор рөлінде мен өзім.
Әлбәттә безгә монда белгечләр киләдер. Бүген үзем бик зур белгеч булып. Кайсына башларга белмәссең, менә минем башласым килә салаттан ничектер бу яктан. Джентльмен дисең дә инде. Джентльмен булыйк без. Бу салатның исеме ничек булды әле? Син таптык жаңа. Сәлемләр безне. Менә. Менә дигән салат диде. Менә дигән салат. Алар ишкән бар инде менә дигән салат. Итте. Тәмле. Тәмлек кем күренеп тора бит. Безне мыскыл итеп кытыртып торасың син. Нәрсә әйтәм? Ник тәмле шул инде? Шәп шор. Яхшы килеп чыккан. Рәхмәт. Монда тел тиштирелек түгел. Һәм сине менә бу. Бу инде үзе бер порция кушабы? Әйе. Үзе бер порция. Моның исеме Бирим бар да. Әйе. Ерагаймасын ара. Әйе. Дип атала. Атадык. Әлеге ризыкны тип асыла ит. Иткә монда бер штемнәр дә кергән. Суганда. Кишердә барса сизелә, барысы да урында, тузы җиткән. Шулпасы да бар хәтта ки. Шулпасын инде биреп тора помидор, шулай бит. Һәм бик матур төсле менә. Белмим, бик тәмле. Бик аппетитле. Бик аппетитле, бик тәмле, миңа бик ошады. Бик яхшы. Монда мин бәйләренлек әйләнсә тапмадым, сүз әйтә алмыйм. Шуңа пешәбез сиекенә. Я Илнар, булдырдым дисең инде үзең. Булдырдык. Менә салатын гына аңламадым. Салат. Шулпан үзең әйтә әле, бу нинди салат бу, а? Белмим Монда теге. нәрсә, нинди ялгышлык күрәсез үзегез? Монда булганмаган о. Юк, булганы аңды булау салатларны куялар дилек Шулай итеп куялар. Бунакка килгәч кенә булгатып бирәләр аны. Кыш алдында. Яисә һәр кем алдында зукып үзе булгатырган кит. Кисәкләре бик эре. Бу шын Артык бу. мужиклар. Буны хатына түгел бу, шын ирле. Шын ирләр шәй. Тырыштык инде, тырыштык. Рәхмәт. Зур, Рәхмәт. бик озын туралган, менә. Авыз тутырып ашарлык итеп ашасады менә моны. Соус турган чик мен әле белмим канча калып карарга. Һәрберсен бергә алыйммы шулай итеп? Менә шулай булгатып ашап кара әле. Әйдә менә бу помидор алып карыйбыз, әйме? Помидорны алып кара. Һәм менә һәм соус каманы. Соуска кара. Соус бик катыманды. Соусы шәп. Соусы шәп. Нишә алсам ярыймы? Арасына бирсен. Тукта. Чыгып китә күрмә. Бир. Нәрсә генә? Монымы? Әйе. Мә. Шәп. Син шәп дигәч булды инде. Но тузы җитмәй. Юкмы? Бераз тузы җитмәй. Эх. Соус та яхшы. Миңа калса. Ләкин ваграк турысын әйтә. Һәм турысын белән чиктер. Моны зур кашык белән. Зур кашык белән тутырып ашый торган дим бит инде, шуңа күрә. Ага. Ярар, монысы белән аңлаштык. Аңлашлык. Менә әйдә икенче ризаны алып чыгам. Әйдә, монысына күчәбез. Бәрәңге. Бәрәңгене бик Эй, яратам. бәрәңге инде. Тем более. Ой, сигарет кыздырган бәрәңге яратмыйм. Әйе, кыздырылган бәрәңге булсын. Инде бик тәмле, пешкән. Ага. Ите ничек? Әйбәт. Ите бетерим дә синеке үзенчә дип әйтәсең килгән иде. Анда Илнарныкы ите үзенчә тәмле. Каяла. Хайр. Үзеңдә точно Ашыйсы килә башлады бит инде хәзер. элек пешергәнең юк иде ул. Ха? Әйтәм бит инде бәрәңгене әйбәт кыздырам мин үзе. Жана итен шунда кыздырган агы. Ит кыздырганда шулай иләттек инде үзеңә. Эзгене. Тормыш яшәгән исемен чыгар. Алсу. Алсу. Рәхәтләндереп, инде бәрәңге генә түгел, ит кебек авыр ризыклар пешерүне инде аңа ышана аласың. Ышанып тапшыра аласың. Гомумән, кухняны тапшыра башласаң була инде. Ирәнә. Молодец. Рәхмәт. Бу шулай гомумән алганда менә бу салатлар белән дә инде мәгәр дә салатларны тулайым алсак, менә һичшиксез җиңү беренчелек Шулпан ягында, Шулпанга бер куча алырга. Афәрин. Рәхмәт. Менә Рузида килешән ул тапшыра килгәч тә минем гомумән бик пешергәнем юк ди. Дөрес. Салатыннан ук күренде. Шулаймы күренеп торамы? Мин бик кычкырып килмәскә тырышам инде. Ярар. Шулай да тапшырыбызның спонсоры Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән бүләкләр икегезгә дә булачак. Һәм башлыйбыз без ул бүләкне тапшыруны. Әлбәттә, Шулпан синнән. Шулпан бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Килүең өчен, тәмле рецептлар ясап пешереп күрсәткәнең өчен.
Һәм шундый ук рәхмәт Илнар сиңа. Рәхмәт, Бик рәхмәт. әле каярга китмә, китә биектә ягына әлеге. Әйе, Исеккез шәп, мәрмәр ислекле табалар дип әйтик. рәхмәт Булат. Тормыш иптәшемә тагы бер бүләк булды. Менә бүләк булды, 8 мартка миннән бүләк сорамады дигән, яме? Ярар. Килгәнегезгә рәхмәт. Тапшырубыз ахырында тагын бер рәхмәтләрне әйтәсем килә. Әлеге матур кием тегеп биргәннәре өчен Баварской стиль кибетенә. Кылахматов урамы 15-нче йорт адресы буенча урнашкан. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт бик килеште бит, ә? Шәп безнеке дә. Тамам, нәкъ менә минем өчен тегелгән. Рәхмәт. Һәм саубуллашабыз сезнең белән. Саубуллашабыз, әйтер теләкләрегез булса. Рәхмәт итегез, тамашачылар. Сезне карыйк, күзәтә, якыннарыгыз, мәсәлән, әйдәйләр. Нәрсә әйтәсем килә? Барсына да исәнлек, саулык, тазалык, байлык юлдаш булсын. Бергә яшик, җырлап яшик, күңелле яшик. Йылмаеп яшик. Нәкъ шулай. Мин инде шулай бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә һәммә һәрбер тамашачыга, һәм инде әлбәттә әтиемә, әниемә, тормыш иптәшемә, һәм кечкенә солтаныма зур сәламнарымны. Әйді біз очратыбызда тагын бер рәхмәт итәбез сезгә килгән өчен, иҗади уңышлар теләп калабыз, иҗатыгыз гөрләсен, әлбәттә гаилә бәхете, гаилә иминлеге телибез. Әлбәттә түгәрәк мул истәлләр. Инде тамашачыларыбыз сезнең белән саубуллашабыз, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV телеканалыннан һәрдаим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Исән сау.